Татарстандағы төбәк белән идарә итү үзәгенең проект офисында инвалидларны комплекслы тернәкләндерүнең актуаль мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Берничә сәгать дәвамында узган утырыш нәтиҗәләре буенча документ әзерләнде. Аның үзенчәлекләре нәрсәдә? Түрәләр, иҗтимагый оешмалар вәкилләре, волонтерлар, ата-аналар, мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең проблемалары турында сөйләште. Инвалидлар ихтыяҗы өчен торак биналарын җайлаштыру мәсьәләсе проблемалы булып кала. Подъездлар яки торак йортлар еш кына коляскалы кешеләргә йөрү өчен җайлаштырмаган. Бу кыенлык тудыра. Федераль реестр мәгълүматлары буенча Татарстанда 267 меңгә якын мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр яши. Республикадагы төбәк белән идарә итү үзәгенең проект офис әгъзалары бу категория өчен нәрсә эшләргә кирәклеге турында фикер алышты. Буквально за последние 5 лет мы видим... Соңгы 5 елда без 18 яшьтән өлкәнрәк булган мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең тотрыклы рәвештә кимү тенденциясын күрәбез. Бу барыннан да элек сәламәтлек саклау учреждениеларының инвалидларга булыша торган ил күләм проектларының уңышлы гамәлгә ашырылуы нәтиҗәсе. Әлеге проектлар күп кенә авыруларны башлангыч стадияда ачыклап, вакытында дәвалауга булыша. Тумыштан мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр белән даими эшләр. Проект офисының төп бурычы инвалидларның яшәү сыйфатын яхшырту өчен барлык тәкъдимнәрне гамәлгә ашыру. Обращение к правительству Российской Федерации с нашими предложениями. Это предложение и в правительство республики. Россия Федерациясе хөкүмәтенә безнең тәкъдимнәр белән мөрәҗәгать итү мөһим. Бу тәкъдимнәр республика хөкүмәтенә дә, тиешле министрлыкка да кагыла. Документка мәгариф, балаларның җәйге ялын оештыру, дотацияләр, медицина ярдәмен күрсәтү, кайбер закон нормалары буенча тәкъдимнәр кертелде. Сезнең дә тәкъдимнәрегез булса, аларны 1 июньгә кадәр Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил адресына җибәрергә мөмкин. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.